Өйләнәм нокта тат пьеса, бу минем яңа пьесам, махсус Камал театры өчен язылды. Әле без менә репетицияләрне башладык һәм пьесаны репетиция дәверендә без аны үзгәртә барабыз, нәрсә төзәтә барабыз, өсти барабыз, нәрсәләрне кыскартып барабыз. Теләсәң нишлә, башта кияүгә генә чык. Миңа болай да рәхәт. Ә миңа рәхәт түгел. Бу иң миңа ошаган процесс, эш, эшнең шулай баруы, пьесаның бергә репетиция вакытында тууы, бу бик кызык. Һәм монда без гади комедия жанрыннан әз генә читләшеп, бераз гына форма ягыннан үзебезгә авырлыклар тудырдык һәм шулар белән хәзер көрәшәбез, чөнки пьеса да вакыйгалар газета редакциясе белән бәйле. Һәм инде күпчелек монда гомумән әсәр ул бер газетаның бер саны кебек. Биредә бөтен төрле бер-берсенә бәйле булмаган темаларда очрашалар. Нур! Сал әле шул бүрегеңне! Сал! Сиңа карап шешеләдә үземнең мием кайный башлады. Сал хәзер! Кагаз кайнарлык ми юк аның башында. Гафу итегез! Татарның бүреге каракүле! Башы белән бергә генә салына ул! Сал! Күпчелек әйбер бер урында бара, селкенмичә дә артистлар утырган килеш, кара-каршы журналист һәм ниндидер персонаж бер урыннан кузгалмыйча һәм шул вакытта мәгънә ягыннан да кызык һәм комедия жанры буларак та кызык булырга тиеш. Бу бик авыр максатлар, бик җиңел эш түгел. Менә әйтегез әле, ничек шул вакыт эчендә бер-берегезгә кызык булып калырга, ничек менә мәхәббәтне сакларга? Гадәттә апагыз сөйли инде. Ул телгә оста. Карт рөхсәт иткәч, үзем җавап бирәм инде алайса, әйе. Өченче көнне йоклаганга саташып, Рәхимҗан, Рәхимҗан, Рәхимҗан дип кычкырып яттым. Ой, Алла микән, ой, Алла микән, әллә төштә күргәнгә дә җавап тоттырмакчы буласыңмы хәзер? Без әле моны эшләп караганыбыз юк, шунысы белән безгә кыен һәм шунысы белән ул кызык та. Ә пьесада билгеле ул менә өйләнү һәм инде ир-ат белән хатын-кыз мөнәсәбәтләре, шул темалар төрле яклап, төрле персонажлар аша ачылырга тиеш. Безнең максатыбыз шул. Бүгенге көндә менә репетицияләр бара. Инде нәрсәдер килеп чыга, нәрсәдер килеп чыкмый әлегә. Ләкин без премьерага кадәр барысын да, бөтен кыенлыкларны җиңеп чыгарбыз һәм инде тамашачыларыбызны шатландырырбыз дип уйлыйбыз. Җәмәгать! Өстән кушылды.